Саумысыз! Эфирда чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы. Бүгенге җылы эчтәлекле котлау хатларыбыз, иң матур җырларыбыз, хөрмәтле юбилярыбыз Таңсылу Мөхәммәтҗан кызы Хәбибрахмановага яңгырый. Безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң газиз, иң сөекле тормыш иптәшем, әниебез, дәү әнием, Таңсылу Мөхәммәтҗан кызы Хәбибрахманованы алтын көз мизгеле алып килгән 55 яшьлек күркәм юбилей белән кайнар котлыйбыз. Якын кешебезгә күңелебездәге иң саф, матур теләкләребезне юллыйбыз. Озын гомер, ныклы сәламәтлек, гаилә иминлеге һәм балаларыңның игелеген күреп, әтиебез белән бергә шатланып яшәвен телибез. Әниебез безнең гаиләбездә барыр юлларыбызны яктыртучы маягыбыз да, күңелләрне юатучы, җылытучы нурлы кояшыбыз да. Авыр чакта безне аңлап, киңәшләр биреп, безне кайгыртучы да. Шатлыкларыбызга бездән дә ныграк сөенеп, безнең өчен җан атып, янып-көеп яшәүче җир йөзендәге иң-иң кадерле кешебез дә. Син, иң газиз кеше безгә. Син, яшәү чыганагы. Синнән дә сабыр әниләр бар микән җирдә тагын? Өебезнең кояшы син, һәркемгә җитә җылың. Әти белән парлы килеш җырлагыз тормыш җырын. Ул тормышның һәр мизгеле сөенеч белән тулсын, гомереңнең һәрбер көне туган көн кебек булсын. Өзелмәс җепләр бәйләсен бала, ана арасын. Ел да шулай бәйрәм итик туган көн тантанасын. Озак еллар бергә-бергә исәнлек белән яшик. Үзебез әби булгач та, әни диеп эндәшик. Туган көнең котлы булсын, безгә бергә бик рәхәт. Кылган изгелекләреңә, әни сиңа мең рәхмәт. Кадерле тормыш иптәшем, әниебез, дәү әниебез, күз нурыбыз. Киләчәктә дә көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Безгә кирәк терәк булып, йортыбызның яме булып, авырлыкларга бирешмичә, без балаларыгызның, оныгыгызның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, кайгы-хәсрәт күрми, дуслар, туганнар белән бергә-бергә Әтиебез белән сандугачлар кебек сайрашып яшәгез дә яшәгез. Дөньядагы һәрбер яхшылыктан өлеш чыксын сиңа мул гына. Без телибез сиңа ак бәхетләр, шатлыкларга илткән юл гына. Бәйрәмеңнең матур хатирәсе күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине чын күңелдән, барыбыз да бергә җыелып. Озын булсын гомерең, тыныч булсын һәрчак күңелең, бәхет чишмәләрең мул аксын, зур шатлыклар белән таң атсын. Ихлас теләкләр белән тормыш иптәшең Әүхәт, улың Алмаз, кызың Ләйсән, киявең Айрат, оныгың Әмир, кодагыең Дирина. Хөрмәтле Таңсылу Мөхәммәтҗан кызы, без дә рәхмәт хисләре белән сугарылган Хат юлларына кушылып, 55 яшьлек юбилеегыз белән тәбриклибез. Киләсе һәр көнегез бүгенгедәй ямьле, өметле, бәхетле булсын. Бүгенгедәй кадерле кешеләрегез белән туган һәр якты көнгә сөенеп, тормыш матурлыгын күреп, тоеп, гомерегезнең һәр мизгеленең кадерен белеп, якыннарыгызның хөрмәтенә, мәхәббәтенә төренеп, рәхәт яшәргә язсын. Алтаңнарның сөю нурын сиңа Бүләк итәм туган көнеңдә. Сөеп сөелеп үтсен гомер юлың, Нур балкысын һәр чак йөзеңдә. Туган көнеңә, туган көнеңә. шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, туган көнеңә, шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Өзгән чәчкә бүләк итмим сиңа. Бүләк итәм җаным җылысын. Бәхетләрнең еллар алып килсен. Синең өчен иң-иң алысын. Туган көнеңә, туган көнеңә, шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, туган көнеңә, шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Күңелеңдә һәрчак язлар булсын, Чәчәк атсын сөю гөлләрең. Туган көнең котлы булсын синең, Гел шатлыкта үтсен көннәрең. Туган көнеңә, туган көнеңә, шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, туган көнеңә, шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Хөрмәтле юбилярыбыз Таңсылу Мөхәммәтҗан кызы, экраннар яныннан ерак китмәгәнсездер, киләсе котлау хаты да сезгә атап язылган. Сезне Уфа шәһәрендә яшәүче сеңлегез Гөлзирин һәм аның балалары котлый. Яраткан, сөекле апабыз Таңсылу Мөхәммәтҗан кызы Хәбибрахманованы гомер мизгеленең шатлык-куанычларга бай бәйрәме, 55 яшьлек юбилей белән ихлас котлыйбыз дип хат юллары башлана. Кадерле кешебез, бу елгы алтын көзләр алып килгән ямьле бәйрәмең көнендә сиңа йөрәк түребездә йөрткән иң изге теләкләребезне юллыйбыз, ихлас котлауларыбызны җиткерергә ашыгабыз. Дөньяның бар матурлыгын, сәламәтлекнең корычтаен, гомернең озынын, бәхетнең чиксезен, дөньяның барлык шатлыгын, аклыгын, изге уй-хыялларыңның тормышка ашуын телибез. Алдагы тормышта җизнәбез Әүхәт белән пар канатлы булып, бер-берегезгә куаныч, терәк булып, балаларыгызның куанычын күреп, туганнар, дусларыңның җан җылысын тоеп, озын-озак яшәргә язсын. Безнең апабыз кебек туган җанлы, игътибарлы, ярдәмчел, кешелекле кешеләр бик сирәк очрый. Алар җизнәбез белән авылдашларын сокландырып дөнья көтәләр. Йорт-җирләре матур, тормышлары түгәрәк, кунакчыл капкалары һәрвакыт ачык. Килгән саен якты йөз, өстәл тулы сый-хөрмәт белән каршы алып, озатып калалар. Төпле, акыллы киңәшләрен бирәләр. Ике балага гомер биреп, икесен дә яхшы итеп тәрбияләп үстерделәр. Балалары да үзләренә охшап, бик тырышлар, акыллылар, максатчаннар. Сөекле апабызга истәлекле гомер бәйрәме белән котлап, Алдагы гомер юлларың якты, күркәм булсын дибез. Киләсе туган көннәреңне дә матур, истә калырлык итеп каршы алырга язсын. Безне шулай аралаштырып, очраштырып торучы изге юллар беркайчан да өзелмәсен. Якты дөньяларга сөенеп, гомернең кадерен белеп кенә, исәнлек-саулык белән шулай киләчәктә дә бергә-бергә озын-озак еллар гомер итәргә язсын. Ходай сине мәрхәмәтеннән аермасын, безнең өчен күз карасыдай сакласын. Әй, туганым, чиксез рәхмәт сиңа, якты чырай, җылы сүзеңә. Бәхет чаткылары һич сүнмәсен, нур балкысын көләч йөзеңдә. Олы җанлы, изге, саф йөрәкле, мәрхәмәтле, газиз кешем син. Туганым дип төпле киңәш биреп, ярдәм итеп, һәрчак яшисең. Ходаема бик тә рәхмәтлемен, туганнарым минем, терәгем. Тормышыгыз тыныч, матур булсын, чын күңелдән сезгә теләгем. Ихлас теләкләр белән Уфада яшәүче сеңлең Гөлзирин һәм аның улы Илдар, килене Анастасия, оныгы Михаил. Хөрмәтле Таңсылу Мөхәммәтҗан кызы, без дә сезнең якыннарыгызның җылы эчтәлекле котлау юлларына кушылып, матур гомер бәйрәмегез белән тәбриклибез. Сезгә таң җилләренең җылысын, көннәрнең яктысын, гомернең бәхетлесен, дөньяның бар шатлык-куанычларын телибез. Тәнегез сәламәт булсын, йөзегездән шат елмаю китмәсен. Туганнарыгыз белән һәрчак шөкердәшеп яшәргә язсын. Бәйрәмегез котлы булсын! Син минем туганым, мин синең туганым, без туганнар бер үк нәселдән. Сиңа тарта күңел, синең белән җиңел, туган булгач рәхәт яшәргә. Ярый әле син бар, ярый әле мин бар, нихәл туганым дип дәшәргә. Озак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни, белмим нишләргә. Ярый әле син бар, ярый әле мин бар, нихәл туганым дип дәшәргә. Озак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни, белмим нишләргә. Син минем терәгем, мин синең терәгең, яшәсәк тә төрле төбәктә. Гөл чәчәген коя, җимерелә кыя, туган яши һәрчак йөрәктә. Ярый әле син бар, ярый әле мин бар, нихәл туганым дип дәшәргә. Озак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни, белмим нишләргә. Баяннарда Ренат Валиев, Разиль Камалов. Бергәләшеп җырлыйк әле. Һәрвакытта да шулай дус туган булып яшәргә насыйп итсен. Ярый әле син бар, ярый әле мин бар, нихәл туганым дип дәшәргә. Озак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни, белмим нишләргә. Ярый әле син бар, ярый әле мин бар, нихәл туганым дип дәшәргә. Озак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни, белмим нишләргә. Озак күрешмәсәк, хәлләр Йөрәк әрни, белмим нишләргә.